Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Казанның Ленин дамбасы яшь ир-ат автомобильләр хәрәкәтен туктата һәм куркып калган эткә юл аркылы чыгарга ярдәм итә. Бу игелекле гамәлнең кадрлары интернетта таралды. Ул менә бу ике баган ортасында булды. Ничек булышмыйсың инде, ул бит инде җан иясе. Эткә ярдәм күрсәтүче ЮХИДИ инспекторы Инсаф Ибрахимов булып чыга. Башкалар республика көнен бәйрәм иткәндә ул эшләгән. Ленин дамбасында бөке хасил булуын күрә, ә юл ортасында эт басып торган. Мин решил машинадан чыгарга дагын и помочь этой собаке перейти дорогу. Ул юлның икенче ягында иде. Мин бер якны чыгаргач, карап тордым, икенче якны чтоб моторына чыгып китте. Пока она перешла на проезжую часть уже, мин дальше поехал. Инспектор булу чынга ашкан балачак хыялы ди Инсаф. Киләсе елда аның бу хезмәттә эшли башлауына 10 ел тула. Бу еллар эчендә этне коткару кебек игелекле гамәлләр күп булган. Хәзер интернеттагы видео йөзләгән лайк һәм комментарий җыйган. Инсафны социаль челтәрләр аша табып, рәхмәтне шәхсән үзенә әйтүчеләр дә бар икән. Улыма инсаф дип кушам дип язалар. Я советую Орсындыев, потому что матуризм. Инсаф тумышы белән Питрәш районының Шәле авылыннан хайваннарга мәрхәмәтне балачактан тәрбияләделәр ди. Авылда бар, монда юк, Казанда юк. Авылда әле бер 2 ай назад кына әти алып кайтты küçük, потому что алдангы безнең үлде дәген, ну, картайды инде, бик карт иде. Вот, пока үсә, мне малай дагын вот авылга кайта, то есть папа, я хочу с щеночком играть. Хәзер Инсаф үзенең 7 яшьлек улында да җан ияләренә карата ярату һәм мәрхәмәт хисләре тәрбияли. Кечкенә Эмиль дә әтисе кебек инспектор булырга хыяллана. Сорау бирәсең икән, кая барасың эшләргә дип. Бу мин әти шикелле полициягә барам эшләргә дигәндә, бөтен кешегә шулай җавап бирә. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.